Жей тулы күшінде, тулы куәтінде, ауыл кішісі ішінде иң тыңғысы шақ хәзір. Халық мәш келіп пішен әзірлей. Бу іште аяқ қолларғына түгіл башлар да ішке жегіле тұрған заман келді. Оқылығына дұрыс ішке жексең, аяғыңа жеңілдік келер деп халқыбыз бик біліп әйткен. Райондашыбыз Рәис Ғазизуллин мәсәлән пішен преслау жайланмасы ясап қойғанда, кішіге ялынмайғына, үз алдына, үз жайы белән қышқа малларына азық әзірлей хәзір. Нешек екенін Райла Галявина үз күзләре белән күреп кайтты. Авыл жәй июнь пешән өсті. Халыкның тыңғысыз шағы менә шушы сүзләргә кереп тә бетте. Әйе, авыл кешесенең мәш килеп, кышка терлекләргә азык хәстәли торган вакыты шул хәзер. Мең шөкер Ходай көннәрендә бирде. Яңгырлары мулдан булгач, пешән ишелеп үсте быел. Вакыт һәм кул алмаш көч булып, җыеп кына алырга кирәк. Шулпыш авылында төп нигез җирләрендә Газизуллиннар пешән үстерә хәзер. Бирегә Сабадан килеп эшлиләр. Хуҗалыкларындагы малларга азыкны сатып алып түгел, үз куллары белән әзерлиләр. Куллар дигәннән Рәис абый үзенә кул алмаш ясаган. Пешән преслау җайланмасы турында бары тик шулай әйтеп була. Интернетта карасаң нәрсә генә юк, ничек кенә. Пешәнне кипкәч бит инде әрәм итәсе килми, җыеп алгач, киптергәч әрәм итәсе килми. Тиеп, машинага тиеп, бер әвәлисең, аннары тагы ушатканда әвәлисең, тегендә кайткач тагы өйгәндә әвәлисең. Кыйыла, сына, ватыла, пешәннең бөтен бәрәкәте кими һаман сайын. Шуңа күрә менә хуҗалыкларда бит инде тракторлар, ниләр, колхозларда әйтик, тюкова әйтәләр, прессава, рулонга да прессава әйтәләр. Шакмаклы тюкларга, тракторларга, трактористларга әйтеп карадым да, частникларга да вак-төяккә генә йөрүчеләр килми инде, күп булмаганда кичкенә җирләргә генә. Шуңа күрә интернеттан бер карап утырдым да, шушы вариант менә, шушындый вариант әйбәт кенә күңелгә ошады да инде. Аның төрлесе бар. Кисәк кенә уйладым да, беренче курсны тиеп алып килгән идем инде әвәләп, икенче курс җиткәч чабырга. Кисәк кенә уйладым да, ярты көн эчендә ишек алдында булган калдык-пыстык такталардан ясап куйдым менә. Хәзер менә 3нче сезон эшли инде, әлхәмдүлилләh шөкер. Кышның тамагы озын дигәнне барыбызның да ишеткәне бар. Авыл кешесе бу урында абзар тулы малын һәм кыш буе алар алдына саласы азыгын уйлый. Шуңа ул терлек санына карап, азык запасын туплый. Рәис абый җәйге сезонда 22 сутый бакчасын 3 тапкыр чаба. Беренче покоста ул менә шулай үзенең кул көче белән 45 тюк пешән преслый. Бер тюкның авырлыгы 17-18 килограммга тигезләшә. Газизуллиннар гаиләсе үз хуҗалыкларындагы кәҗә малларын бары тик үзләре әзерләгән яшел масса белән генә сыйлап кыш чыгара. Рәис абый бу җайланмасына бик рәхмәтле. Ул булгач эшләре бермә-бер җайлашкан. Җәмәгате Венера ханым белән бер кешегә ялынышлары төшмичә икесе генә ипләп эшлиләр. Көч барында, егәр барында шулай тырышырбыз әле диләр. Көч кирәк инде, хәлне аламы дип, зарядкада бит инде саф һавада эшлисең, ансы дагы бар, сәламәтлеккә дә файдасы бар. Бер яктан инде ардырта сүздә юк ансы, кич белән кайтабыз да, эшләрне бетерәбез дә, авабыз инде тизрәк. Ул яклары бар. Аннары инде авыл җирендә торып әзрәк булса да, инде зур мал тотмасак та, элегрәк сыерлар да тоткаладык инде. Кәҗәләребез дә күбәеп киткән вакытлар булды, сарыклар да асрадык. Менә бу соңгы вакытта абзарларны яңартасы бар. Шуңа күрә малларны киметтек пока. Кәҗәләребез, шул 4 кәҗәбез бар. Пока бүгенге көндә кәҗәләребез әлхәмдүлилләh шөкер бик мол сөтле. Сепарат аертабыз, үзебезнең сметан, үзебезнең сөт. Кәҗә сөте бигрәк тә файдалы. Кәҗә сөтен өнәмәүчеләр, яратмаучылар бар инде ул. Мин аларны аңлап бетермим. Файдасын бик яхшы күрәбез, бик күп авырулардан файдасы бар. Сметанасы бар үзебезнең, майында язабыз. Творогы бар үзебезнеке бит инде. Натуральный әйбер. Ризыклар. Без кешеләр азыкны төрләндергән кебек, маллар алдына да пешәннең төрлесе салына. Аны орлыктан чәчеп үстерәләр. Күп еллыкларны бер чәчсәң, берничә елга җаның тыныч. Люцерна, клевер, алар бит инде кастерка, алар күп еллык үләннәр бит инде. Тимофей дигәндәге бар аның. Монда менә люцерна инде основной монда күбесенчә. Тора-тора анда әзрәк катнаша инде ул, аралашып китә шунда, кастерка да килеп кушыла. Инде хәзер күп җирләрдә менә тузганак күп тарала бит инде. Иң беренче коста тузганак була инде күбесенчә, күп җирдә катнаша. Яфрак инде аның.
тузганак яфрагы. Бу преслау җайланмасының өстенлеге ул артык чыгымнар сорамаган. Хуҗалыкта кул астында булган кирәк-яраклардан гына җыелган. Шуңа аны ниятенә кергән һәркем үзендә булдыра ала. Тутмадым дисәң дә була, менә бу күгәннәренә генә инде, 2 күгәненә дә 2 тәгәрмәченә акча китте. Менә бу ни, илгеше инде. Электергече. Шуңа гына акча, монда күпме? Бер 300, бер 500 киткәндер инде, тәгәрмәчләре ниләре белән, күгәннәре белән күп булса. 500 сум акча киткәндер инде шул. Тактасы үзе бар. Тактасы калдык-пустык менә шул кисәк такталардан инде. Җыйган печәнне кайтарып урнаштыру дигәндә дә үз җаен тапкан Рәис абый. Җиңел машинасына арба таккан да эш вәссәлам. Монда барысы 30 тюк сыя ди. Бер бакча печән менә шулай бер арбага керә дә урнаша. Ә инде аны пресламыйча, йөк итеп төягәндә олы бер трактор арбасы кирәк булыр иде. Тактадан әпмәләп куйган бу җайланманың җиңүе дә шушы. Рәис абый киләсе покуска аны тагын да ныгытып, тимер профильләрдән җыям әле дип озатып калды безне. Корал эшли ир мактала диләр. Шулай, коралны ныгытмый булмый.